Кырыс булды язмыш, жәлләмәде. Оттан алды, суга ташлады, гомер узып бара. Хыялларның бик күбесе шынга ашмады. Мизгел саный гомер сәгатьләре, бер-бер артлы көннәр ашыга, бәхет кышын өзелеп көткән чакта килеп куна алга каршыга. Керсез күңел белән ышанулар, юкка чыкты гүя күбекләр. Күп булды шул инде алданулар, акланмады көткән өметләр. Белеп яши кеше, күп вакытта гаделлекне эзләп тапмасын. Тик ышанмый гына яшәп булмый, ябып куеп күңел капкасын. Кара төсмер эзләмичә генә матурлыкны күрсен күзебез. Әдәм балаларын өмет йөртә. Шайтан гына була, өметсез. Айдар